Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Россия президенты Владимир Путин Казандагы 175-нче мәктәптәге атышны коточкыч фаҗига дип бәяләде. Ул гимназия укытучыларын һәм хезмәткәрләрен дәүләт бүләкләренә тәкъдим итәргә белдерү ясады. Укытучылар да барлык хезмәткәрләр дә үзләрен каһарманнарча югары дәрәҗәдә профессиональ эш иттеләр дип белдерде илбашы хөкүмәт әгъзалары белән узган киңәшмәдә. Анда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Хөкүмәт киңәшмәсе 1 минуттонлык белән башланды. Казан гимназиясендә ото вакытында һәлак булганнарны искә алдылар. 9 кеше һәлак булган, 20-се зыян күргән. Владимир Путин гаиләләрнең кайгыларын уртаклашты. Үз гомерләрен куркыныч астына куеп башкаларны коткаручыларны бүләкләргә кушты. Знаю, что многие учителя в страшные минуты нападения, когда в здании звучали выстрелы, стояли у входа в классы и были готовы бороться, защищать своих учеников, своих воспитанников. Все исполнили свой профессиональный долг и человеческий долг. Я прошу внести предложение о награждении государственными наградами учителей и других сотрудников гимназии. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов күрсәтелгән һәм планлаштырылган ярдәм чаралары турында сөйләде. Һәлак булган балаларның 6 гаиләсе 1 миллион сум күләмендә акча алган. Зыян күрүчеләр өчен 400 һәм 200 мең сум күләмендә түләүләр дә күчерелә. Владимир Путин ярдәм чараларын көчәйтүне карарга тәкъдим итте. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, бу мәсьәлә инде хәл ителә. Татарстан банклары һәлак булган һәм зыян күргән кешеләрнең гаиләләренә кредитларны каплау өстендә эшли. Шулай исәптән ипотека буенча да. Уважаемый Иванович, эта работа начата. Значит, у нас вот каждый день будет встречи. И я сам планирую встречу со самими погибших. И наши банки обратились, если есть у кого какие-то кредиты, если есть необходимость реабилитации, мы все эти вопросы доведем до достойного уровня. Куркынычсызлык мәсьәләләренә аерым тукталдылар. Хәзер бөтен республика буенча мәктәпләр һәм балалар бакчаларын тикшерү бара. Владимир Путин шулай ук ил мәктәпләре иминлегенең бердәм таләпләрен кертергә һәм Россиядә корал әйләнешен контрольдә тотуны көчәйтергә кушты. Вместе с тем, считаю, что для предупреждения подобных преступлений необходимо серьезно повысить требования к владельцам гражданского оружия и усилить контроль за его оборотом. Решения здесь должны быть обоснованными, конечно, и, безусловно, жесткими. Корал йөртергә рөхсәт бирүчеләрнең җаваплылыгына да кагылдылар. Росгвардия җитәкчесе Владимир Золотов дәүләт клиникалары өчен генә белешмәләр бирү хокукын калдырырга, психиатрларны контрольдә туны катгыйландырырга, корал сату эшен билгеләргә тәкъдим итте. Илнең сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко хәбәр иткәнчә, Казаннан Мәскәүгә китерелгән 5 баланың 3-сенә операция ясалган. Икесе клиникаларда планлы терапия ала. Зыян күргән барлык укучылар да Россия шифаханәләрендә терәпләнү узачак. Казанның 175-нче гимназиясендә булган фаҗигадан соң республика мәктәпләрендә планнан тыш прокурор тикшерүләре уза. Инструктажлар үткәрәләр, куркынычсызлык системасын тикшерәләр. Казанның 12 мәктәбе педагоглары өчен дә гадәттән тыш хәлләрдә үзеңне ничек тотарга кирәклеге турында инструктаж үткәрелде. Көтелмәгән хәлләр килеп чыга калса, балаларның язмышы нәкъ менә аларның уяулыгына, югалып калмыйча дөрес эш итүләренә бәйле. Прокуратура хезмәткәрләре объектларга чыгалар, куркынычсызлык системасының торышын карыйлар. Видео күзәтү системалары булу мәҗбүри. Барлыгы Татарстанда 1403 мәктәп тикшереләчәк. Россия Кызыл Хач җәмгыяте Казанда булган фаҗигадә зыян күрүчеләр өчен игъана акчасын җыя башлады. Счетны Саклык банкы ачты. Акчаны Саклык банкы кушымтасы банкоматлар, терминаллар, банк офислары яки Кызыл Хач сайты аша күчерергә мөмкин. Реквизитлар безнең сайтта да бар. trt-tv.ru. Республика президенты Яңарыш фонды Казан мэры шәхси акчаларын күчерде. Моңа кадәр Татарстан президенты карары буенча һәлак булучыларның гаиләләренә 1 миллион сум акча бирелде. Шулай ук фаҗигадә зыян күргән кешеләр дә финанс ярдәме ала. Авыр дәрәҗәдәгеләргә 400, җиңел хәлдәгеләргә 200 мең сум. Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышуны дәвам итә. Казаннан 9 яшьлек Ралина Сафинага заманча ишетү аппаратын сатып алырга кирәк. Гаиләнең мондый мөмкинлеге юк.
Как только мы его запрограммируем, его можно вот уже носить. Кечкенә генә җайланма 9 яшьлек Ралина Сафинага күп булыша. 4 яшендә начар ишетүен ачыклаганнар. Изначально не могли понять, в чем проблема. Без башта ук баланың безгә ни өчен җавап бирмәвен аңлый алмадык. Эндәшүгә җавап бирми иде. Неврология белән бәйле авыру дип уйладык. 4-5 яшькә җиткәч җавап бирә башлады. Тик кычкырып сөйләгез, мин ишетмим дип зарланды. Әти-әнисе кызның иреннәрен селкетеп укырга тырышуын, телевизорга якын утыруын күреп ала. Табиблар балага хроник ишетмәү диагнозын куя. Хәзер Ралинага үзен сәламәт бала итеп тойсын, яшьтәшләре белән проблемасыз аралаша, мәктәпкә йөри, уку программасын үзләштерә алсын өчен ишетү аппараты кирәк. Премиального класса аппарат – это высокие технологии. Яхшы сыйфатлы ишетү аппараты тавышны тиешенчә, сүзләрне аңлаешлы итеп көчәйтә. Зур кабинетлардан торган, кайтаваз яңгырап торган мәктәптә дәресләрне үзләштерү өчен бу бик мөһим. Укытучы белән тиешле элемтә урнаша. Ралина музыка мәктәбендә шөгыльләнә, рәсем ясарга, өйдә сеңгеләре белән бергә җырларга, биергә ярата. Баланың хыялы кондитер булу. Бары ишетү аппараты белән генә ул мәктәп программасын тиешенчә үзләштерә ала. Күп балалы гаиләнең ишетү аппаратын сатып алу мөмкинлеге юк. Ралинага 5542 номерына дети сүзе белән СМС җибәреп ярдәм итәргә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Айзилә Батырханова, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары. Татарстанда урман янгыннары куркынычы зур булу сәбәпле шторм кисәтү игълан ителде. Бу хакта Республика гидрометеорология үзәге матбугат хезмәте хәбәр итте. Кисәтү 17 майга кадәр гамәлдә булачак. Татарстан территориясендә урманнарда янгын куркынычы югары 4 класслы булуы көтелә дилә хәбәрдә. Илнең төп мәгълүмат программасы Вести 30 еллыгын билгеләп үтте. 1991 елның 13 майында эфирга Вестиның беренче чыгарылышы чыкты. Шуның белән бөтен Россия дәүләт телерадиокомпаниясе холдингы тарихы башланды. Хәзер илнең һәр төбәгендә аның филиаллары эшли. Россия 1 һәм Россия 24 телеканалларында мәгълүмати программалар бар. Вести Россиядәге медиа киңлекнең рейтингы иң югары булган мәгълүмати программаларның берсе. Ил һәм чит ил тормышындагы актуаль вакыйгалар, аналитик форматлар, экспертлар чыгышы оператив һәм объектив күрсәтелә. Көн саен эфирда төбәкләрнең Вести программалары һәр вакыт республика тормышындагы иң мөһим вакыйгалар турында сөйли. Программалар 50дән артык телдә күрсәтелә. Республикабыз тормышындагы мәгълүматларны Вести Татарстан һәм татар телендә яңалыклар программалары җиткерә. Без һәр вакыт сезнең белән элемтәдә, хөрмәтле телевизор караучылар. Казанда Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында Рудольф Нуриев исемендәге 34-нче халыкара классик балет фестивале башланды. Фестиваль Фикрат Әмировның «Меңдә төн» балеты белән ачылды. Тамашачылар шулай ук Чайковскийның «Аккош күле», Йокыга талган гүзәл, Аданның «Корсар», Минкусның «Баядерка» һәм «Дон Кихот» балетларын карый алачак. Төп рольләрне Россиянең зур театры, Англия милли балеты, Белоруссия милли зур театры солистлары башкара. Фестиваль афишасында Җәлил театры осталары башкаруында Резида Хыярованың «Алтын Урда», Арам Хачатурянның «Спартак» балетлары да кертелгән. Рудольф Нуриев исемендәге халыкара балет фестивале 1-2 июньдә балет йолдызлары катнашында 2 гала-концерт белән тәмамлана. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.